Теге газетте эшләгән чакта Сабантуймы була, язасың. Я уңыш көннәре чакта бар бер материал язасың. Инде җаваплы саркатипка тапшырасың да, ул укып ятканда ут итеп берисең инде коридорда. Мен әйтәм, тегеләй булай яздым да инде, бәлки ул мине урышыр хәзер, дөрес язмадың дип. Ул чыга да, ул мине бик теге безнең милләт түгел инде, аңладыгыз инде. Бәлки ул урыс та түгелдер инде, чөнки аның үзенең тотканы ничек икенче төрле. Юан гына бер кызы бар иде. Шуны миңа димләп биргән иде. Шуңа күрә мин кызыксынмагач, бигрәк тә ул милләте бүтән инде, дине бүтән. Шуңа күрә мин аны кызыксынмагач, ул миңа бик яратмыйдыр, бәйләнәдер. Хатта мин Советская Россия газетты китереп күрсәтәм, ул бер анага авторитет түгел. Я Сабантуйда язам, мәсәлән, менә шәһәр хатыннары, кызлары чиләкне күтәреп, киянтә белән чабалар, язам. Ей это в диковинку дип, уланы сызып ташлыйлар, диковина дип, ул теге бездә вкусовщин дип атыйлар. Бу инде шулай. Элекке чөнки баш мөхәррир уланы гел шунарга ышанып, шунага тапшырадыр. Бу безгә бәйләнәдер. Соңдан инде бүтән кеше килде, кияүе Мишәр егете, мәрхүм инде кызганычка каршы. Ул инде мине язу биргәч, башта соңдан да әйткән инде, бу хатта ди минем хакта сөйләгән инде, мин булмаганда. Мин белмәгән урыс сүзләрен дә белә дип. Мин китапларны күп укыйдырым, шуңа истә калган ул сүзләр. Шуңа күрә мин аны кулланырым ул сүзләрне. Бу пединститут бетергәч инде, беләсез инде пединституттан нәрсә дә, бездә нәрсә инде теге. Шул Сабантуйны язам да, мәсәлән, китереп тапшырам. Инде шул чыга да 2-3 кыска сүз әйтә. Уңган материалың ди. Шатланып мен әйтәм, инде рахатланып, инде үшеп йөрим мин анда. Үшеп урамга чыгып, көтәм кайчан мин газетта карарга үзем язган материалым дип. Шуны. Менә бу да видеоларда, мәсәлән, кайсы вакытта уйлыйсың, менә шушыны халык күп карар дип. Юк, битараф. Кайсын мен әйтәм, ялам да мен әйтәм аны куйырга. Мен әйтәм, куйып карыйм әле, күз күргәндә. Хатта мин үзем ничектер уңайсызланам аны тыңларга да. Теге сөйләр вакытында Фадеев язган имеш. Молодая гвардия, аны бит уңмаган уланарда. Аны күбесе уйлап чыгарганнар. Шул Сталин укыганда ди, "Что ты тут наморал? Что ты тут наморал?" дип әйтә икән ди. Вот, шуны үрти икән ди. Шуны шикелле әйтерләр, "Что ты тут наморал?" дип. Шуңа күрә төрле кеше төрлечә кабул итә. Кемдер менә ул син тирән фикерле нәрсәне ул аңлый. Икенчесе, син аны менә кайсы кешеләр бар, мен бит аларны ышансыннар инде, хак шул булган хәл дип аңласыннар дип, мен аны бит тырышам. Брас аз гына тик исемен әйтеп нәрсә, ничек әйтәм, ничек инде исемен әйткәч, инде ул теге тормышта ул нинди вакыйга булганны тулысынча әйтә алмыйм инде, чөнки ишетәләр дә шул, күрерләр дә, миңа бәйләнәләр, ник безнең тормышны шулай син дөресен әйтеп салгансың, яратмыйлар кешеләр, безне бит беләләр, без турында сөйләгәнне шуңа күрә. Инде төрлечә тырышасың инде, ничектер яшерен дә әйтсәң, ул уйлап чыгарды, фантазия дип әйтерләр. Фәлән шунда тора шундый кеше дип. Менә бездә улда мәсәлән бит ул төрле хәл булды. Менә әйтәсе килә, вакытында теге Татарстаннан килделәр дә, кайсы татарлар. Шул инде баласы һәлак булды, аттан төшеп, егылып, башын имгәнде. Аны шуны имеш апарабыз дигәннәр нигә? Докторга, ул вакытта беләсез бит, ташу, су ташу, нәрсә инде, елга ташу. Инде шунда апарганнар докторга. Алып киткәннәрме? Шул мизгел далада теге мал багалар бит шунда. Шунда бер аучы, ягъни охотник, теге күл буенда булгач, теге буа буенда алганда имеш. Үрдәкләрне ат алмагач, яз көнне инде теге бер мизгел бирәләр бит.
алганда мылтыкны шул теге винтовка дип әйтәләр, шуны палаткага каядыр куйган да киткән. Берсе әйткән, теге малай тотынган, ике малай, берсе күрше малае. Шунасын инде уйный башлаган моның белән. Монарга бурып нәрсә ди. Теге әйтте бит әнә өлкән абыйбыз теге. Тимәгез бу мылтыкны, тимәгез. Бу инде шаяртып монарга атам дип аты үтергән менә берсен. Инде башта үлмәгән ул, аны теге нитәләр икән. Елга аркылы ташу булганда шул теге көймә диләр, төймәме? Шун белән нитәләр инде, күчерәләр. Ул шунда миңа әйтте инде бер туганы. Ушын ал менә дип, анарда ди хатта шырпы кебек шундый зур ди, ни ди. Нәрсә дип әйтәләр инде, ярмы яраланган инде. Вот. Мин ди ул теге армиядан кайткач килдем янына, үзем кайткач армиядан килдем янына ди. Ул курыкты, ярыймы бер нәрсә эшләмәдем ди. Бер баласын нитеп коткарып калганнар, икенче баласы менә шул чакта ни. Ул бәлки язылгандыр. Üstten yazılgandır bir balasını alıp bitirge. Şunu aytası kile. Ник мен сөйләп киттем инде. Вакытында безнең әти мәрхүм, мен мәрхүм бер абыем сөйләгән. Рөхсәт булсын, тегени. Вакытында ди безнең әти мулла булып, шунда ди теге ширләп яткан иде. Әти барган ди анда укырга нарга. Ул әйткән, без ди абый ди гаепле ди. Вакытында ди менә бер Татарстаннан килгән тагы бер дусыбыз белән шунда ди ни ди Казакстан анда елгадан инде тирән генә түгел инде шул җир. Шуннан бәлки безнең якка Россиягә чыгып киткән бер сыер. Алар аны алганда суеп ашаганнар. Теге казак килгән Казакстаннан сорый икән, күрмәдегезме сыерыбызны? Булар юк күрмәде. Теге сизгән инде бу инде далада инде ис килеп тора, сөякләр бит нәрсә шул ниткәннәр инде. Бу бабай инде еллардай булып берек зихар сыерыбызны. Булар юк дип моны куып җибәргәннәр. Шул әтигә мәрхүмгә әйтәдер, без рәнҗеттек ул бабайны ди, шуны каргышы төшкәндер бәлки ди. Менә нәрсәдән мин сөйләп киттем? Сөйләп киттем мин җәмәгать. Мин әйтәм, әгәр дә әйтмәсәң тулысынча әйтерләр бу уйлап чыгарды фантазер дип. Әгәр дә әйтсәң инде исемен аны бераз әйтсәң дә авылдашлар аны күрәләр дә рәнҗиләр, ник безне яманлап әйттең шулай дип. Туганнары бар мәсәлән, ярамый. Менә беләсезме? Шуны әйтәс килә. Шул менә мин видеолар төшерәм дә, искә аласым килә күп нәрсә. Бездә анда бик күп нәрсә булды, вакыйгалар авылда. Барысында сөйләп булмый, чөнки кайсы менә ул теге ис калдыра, ямсыз иш калдыраларның гаиләләренә, нәселенә, шуңа күрә. Менә шуңа күрә халыкка ошаса, инде мин аны риза тагы сөйләргә шул темага. Ошамаса инде кемдер менә ошатмый, ул нәрсә не кирәк дип әйтә. Аларга бер теге я файдалы киңәш кирәк тормышта, я күңел аша торган бер нәрсә кирәк инде сюжет, я нәрсә. Минемчә ул менә теге үйрәтергә тиеш, теге сказка ложь, а в ней намек, добрым молодцам урок тели, мораль. Менә ул тормышта бит бәлки кайсы вакытта уйлыйсың, бер кеше яман эшләсә бер нәрсә, яман мәсәлән, гафу үтенмәсә, ул мәсәлән инде урыслар әйтәләр, если не покаялся ди, бездә тәүбә дип әйтәләр мәсәлән. Эшләгән гунахка тәүбә дип сорыйлар. Адәм баласы тәүбәгә килмәсә, ул анарга җәза киләчәк бәлки. Чөнки ул аңлашыла максат белән кеше явызлык эшләгән. Әгәр дә мәсәлән ул тәүбәгә килсә, инде кеше гафу үтенә, тәүбәгә килде дип, анарга бәлки кичереләдер бер өлеше. Менә шул тормышта безнең авылда күп вакыйгалар булды. Тыңласагыз, соңдан бәлки һәркайсын аерым сөйләрмен. Урыс әйтә, конь о 4 ногах и то спотыкается ди. Адәм баласы да хата эшли инде, әйе. Әмма ул үкенәме, гафу үтенәме, шунардан тора инде. Бәлки адәм баласын сыналадыр бер мизгел тормышында, ул шул сынауны, шул имтиханны уза алмый.
тапшыра алмый. Менә шушы фикер белән тамамласам була, бәлки. Игътибарыгыз өчен рәхмәт, исән сау торыгыз.